Assalamu алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда мин Инсаф Абдулла. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без тарихка багышланган тапшырулар циклын башлап җибәргән идек. Бүген студиябыздагы кунакларыбыз, хөрмәтле экспертларыбызны сезгә тәкъдим итәбез. Тарих фәннәре кандидаты Илнур Миргалиев һәм тарих фәннәре докторы профессор Гамирҗан Дәүләтшин. Исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз, тагын бер кат безнең әйтүемчә бүгенге тапшыруыбызның темасы Алтын Урда ханлыгы дәүләтенең барлыкка килүе. Бу кайсы чорларда башланган? Илнур әфәнде. Алтын Урда дәүләте 13-нче гасырның башында ук тарихын башлый алабыз. Әлбәттә, инде ул дөнья күләп мәшһүр Чингис хан белән бәйле. Турыдан-туры аның улы зур улы Жуши исемле, ул да шулай мәшһүр шәхесләр, урта гасыр шәхесләреннән санала. 1207 елда Чингис хан улына, менә Иртыш буйларындагы лесные народы дип, урман халыклары дип әйтәбез инде. Алар бик бәйсез халык булган була, буйсынырга яратмаган. Жушины җибәрә, менә аларны басып алырга. Жуши яшь булган була әле. Ул аларны басып ала, кулларына төшерә, һәм анда үзенең талантын да күрсәтә. Шуннан соң Чингис хан менә ул җирләрне, Иртыш буйларын Жушига аеры улус буларак, әлбәттә Монгол империясе эчендә буларак саналып бирә, һәм шуннан инде Алтын Урданың менә беренче башлану чорын әйтә алабыз. Соңыннан инде Алтын Урда менә без белгән географик шикләрен соңрак ул көнбатыш походы дип атала, инде бөтен Чингис хан нәселеннән бөтен сүз гаскәрләре белән килеп менә Киевны, Идел булгарын, Кыпчакларны, Кара диңгез, Балтик буе, Адриан диңгезенә кадәр барып җитәләр. Соңыннан соң Үгедей үлеп киткәч туктарга мәҗбүр булалар. Туктагач инде монда Батый ул вакытта улус башында булган була, дәүләт корып җибәрә. Соңыннан беренче ханнары аның шундук дәүләтне монда нигез корыр өчен бик күп көч куялар, шәһәрләр төзи башлыйлар, дәүләт структурасын куялар. Аннан соң Монгол империясы белән хәтта каршылыклар килеп чыга. Анда алар корылтойлар үткәреп, үзләре соправитель диләр инде, параллель ханнары да булып утыралар әле Монгол империясының. Соңыннан Бәркә, Мингу Тимур менә алар бик каты дәүләтне ныклап утырталар, һәм Мингу Тимур 1269 елда Талас буенда, ул Кыргызстан территориясында инде менә зур бер корылтай үткәреп, бер-берсенең бәйсезлекләрен таныйлар Чингизи дәүләтләре, һәм менә шуннан инде без үткән ел 700 еллыгында аның үткәрдек конференциялар белән Алтын Урда менә шул вакытта инде тулысынча танылган бер бәйсез дәүләткә әйләнә. Монда Илнур әфәнде тагы бер сорауым бар минем бит. Ни өчен безнең татар-монгол дип исемләнгән менә бу изү дип әйтик инде. Татарга ни бәйләнеше бар? Безне шул күбрәк кызыксынды. Ну, исемдә булгач турыдан туры бәйләнеше бар әлбәттә. Ни өчен татар-монгол? Чөнки беренчедән, мәсәлән, Рашид ад-Дин әйткәнчә, ул вакытта мәшһүр төрки татарлар көчле булган була. Аларны Чингис хан җимерә, берничә кабиләсен тулысынча юкка чыгара дип әйтик. Әмма шул вакытта алар шул хәтле көчле булган була, менә бөтен ул вакыттагы Чингизи дәүләтләренең элитасына татар кабиләләре керә. Чингис ханның 2 хатыны татар кабиләсеннән. Аннан соң бөтен дөнья аларны татар дип белгән. Мәсәлән, әйтик, Кытай чыганакларыннан алып Иран, Кавказ һәм Европа, Рус чыганакларын карасак, анда бөтенесе алар татар дип әйтелгән. Монда бөтен татарган түгел, бөтен төрки кабиләләр топланган була. Әлбәттә, киңәйтелгән мәгънәдә политолин буларак та кулланылган, әмма шуны онытмаска кирәк. Киңәйтелгән мәгънә кайда гына кулланыла, аның ниндидер өлеше үз атама буларак та кулланырга тиеш. Менә монголлар да соңыннан бит политонимга әйләнә, руслар да политонимга әйләнәме? Төрле этник исемнәрнең тарихы менә төрле периодларны үткәндә политонимга әйләнергә мөмкин, киңәйтелеп, эндоним дип әйтелә, инде ул атама буларак. Татар белән монгол исеме шул хәтле буталышкан, теге бер-берсе белән, бутамас өчен монгол-татар термины ул бик дөрес термин. Монгол сүзен Чингис хан үзе ала. Ул инде империясын атарга, ул борынгы монгол кабиләләре булган була Манчжур территориясында. Алар Кытайны җиңгән өчен бик мәшһүр исем булган була. Менә Чингис хан үзенә ул исемне ала. Юкса Чингис хан да кара татарлардан дип саналган була татар исемендә. Менә монда тагы Гамир әфәнде минем сезгә сорауым булыр. Менә Алтын Урданың татар халкы өчен әйбит тарихи социаль әһәмияте нидән гыйбарәт дип әйтергә булыр? Алтын Урданың әһәмияте татар халкы өчен генә түгел. Моны ныклап әйтергә кирәк. Бу Россия тарихы эчендә һәм гомумән Көнчыгыш Европа
тарих içinde бик әһәмиятле һәм бик нык из калдырган Алтын Урда дәүләте. Кайбер фактларны, фикерләрне әйтим. Әгәр дә Алтын Урда булмаса, Мәскәү Русәле бу гасырларда барлыкка килер иде микән? Бу гасырларда дигәндә 13нче гасырлар. 13нче гасырдан 14, 15, 16 гасырларда ул бәлки барлыкка да килмәсие, бәлки бик соң барлыкка килер иде. Чөнки шушы русны берләштерүче сугышып яткан атавылны белмәгән вакытларда үзара сугышып 250-гә якын диләр аерым князьлекләр бер-берсен танымаган һәм бер-берсен җимәргә тырышкан, бер-берсенә кушарга тырышкан диләр. Ләкин менә мондагы ярлык системасы Алтын Урда тарафыннан бирелгән. Ярлык һәр князьгә бирелмәй. Күрнекләрне берничә генә бирелә. Көчле князьләргә бирелә. Ул инде үзеннән үзе китерә берләшүгә. Берләшми кара менә тыңламый кара ярлык иясе булган, мин биргән ярлык иясе булган кешене билгеле җәза отряды килә яки үзләре үк чакыралар. Иван Калита вакытында, Тверь князы вакытында да үзләре чакыралар татар гаскәрләрен душманын бастырырга нитергә дигән сүз. Күрәсез, телиме, теләмиме бу факытта андый, тарихта андый нәрсә юк. Процесс шулай бара. Татар рус дәүләтен Birinci Rus devleti, onun şol Rus devleti yok hali. Kiev Rus Slaven devleti künçüğü. Bunda rular diye aytırga bulayındı. Şularını birleşirge mecbur ite. Viking Slaven. Eyye. Mına bu meselede. Eyindi Moskova Rusya'nın hemen narsın. Hatta Rusya imperiyasının tüzülüşünde de, gaskerliğinde de bir küp görebiz şu Altın Orda'nın sıfatların. Hemeler Nıklap İran'ılga tiyiş. Kızgança karşı Tatar, Rus, Altın Orda, Rus meseleleri bik naşar İran'ılgan. Yeki yol bir yaklığına, korangı itip gene İran'ılgan. Bir yaklı degen de bu kaysi yaktan? Bası bağlı şey, şuluk mına sileştik bit. İzu, İgı gına ittirip korav. Ol hiç de dürüst nerse tügül. Şunu gına uylap karağız әлі. Altın Orda indi torkalgaç tabi de Rus tradisiyası devam ettire Altın Orda'nın kaybırnilerin. En birinci buysunu meselesi. Hamanda üzerine küpmedir derecede urna gitip Korov meselesi әлі көріне, sizile. Kurultay Zimskoy Sabor. Мына. Мында демек дәүләт бүгінгі Россия, бүгінгі деп әйтмегенде, теге шул шырдағы дәүләт төзелеше бу инде бүтін кішіге мәгълүм, көпшілікке мәгълүм әйтергә, дәүләт төзелеше бу Алтын Урдадан алынган системасы дип әйтәбез. Дөресме? Дөрес, Киев Русында ынтылган һәм аны инде жаңа шартларда нитеп тә белмәй. Менә шушы дөрескә якын ди. Дөрес. Һәм менә бу Алтын Урда билгеле бик күп дәүләтләргә тәэсир иткән. Рус дәүләтенә. Әгәр дә мин тарихта бу кабул ителмәй, Алтын Урдага тагын 100 ел вакыт кына бирелсә, без татар булгар дип тә бәхәсләшмәс идек. Һәм Россиянең йөзе, әгәр дә Россия була калса, bütünle ikinci türlü bulur idi. Bu Altın Orda yığıntısı. Yeri bulur idi. Şu devletin niye bulur idi. Gamircan Efendi, siz biteli Brungo Türkiye'lerin yılalarında nıklap iğrengen kişi. Şular hakkında da eytip gittik indi bir olaydan. Biraz yasalma bulsa da, mesela Türkiye kağanlığı da bir küp Türkiye halklarını birleştire, hem Altın Orda da bir küp üzerine birleştire. Elik ayrım yaşayan halklar birine kire. Hem Tatar tiliminde, Tatar tilinin formülüşüne bu büyük ehemmiyetli rol oynay. Tatar tili hamanda Türkiye Kağan Altın Orda'da da elik Harizmli Şahlar devleti, Kıram, Kafkas, Uğızlar, Balgarlar bir devlette kalalar. Hem bu intişaktı, üsken sivilizasyon halklar birleşe. Orta kalan halklar birleşiğinden ellerine getirip çıkarıp bilmey. Bunda birisi bilen de yakınayalar. Hem elike Türkiye tiller nihatli yerağırak karasan Türkiye tiller hamanda yakınlara, hamanda uşağırak mine şu şartını barlıkka getire Altın Orda. Hem de Tatar tili digenlerse
ул инде үзбәк телендә шактый үзгәртә, кыргыз һәм казак телләрендә якынайта. Әйтәләр бит. Революция хәтле 19 гасырда казак белән үзбәк очраша икән сөйләшә алмыйлар. Алар күчәләр шундук татар теленә якын булган телгә. Ягъни бик халыкара теле була. Менә без бит бәхәсләшәбез. Бүген идеология бит шундый слабый, нәрсә микән, патриотизм микән, башка микән дип. Аларның бик төгәл идеология. Идеологиягә нәрсә нигезләнгән? Тарих. Данлы тарих. Ләкин без бит Төркия каганлыгына хәтле булган, хуннар тарих бар инде, тарихны белмибез. Ләкин аларда ниндер бик борынгы дәүләтбез. Бездән дә борынгырак дөньяда юк. Аны күршеләр елмайып та карыйлардыр, Кытайларда ничек алай була дип. Ләкин аларның фикерендә башкача түгел. Biz иң борынгы халык. Аннан соң икенчесе, без дөньяның үзәгендә урнашкан. Кытайларның тәсире белән без күк асты халкы, ягъни Тәңре тарафыннан яратылган. Тәңре тарафыннан яратылгач, бу мәңгелек һәм изге дәүләт идеясы. Без мәңгелек халык. Без Тәңре тарафыннан яратылган, безгә каршы килү, ул инде зур гына. Тәңрегә каршы бар ул. Тәңрегә каршы бар. Аңлашылды. Һәм үз халкына да. Гамирҗан әфәнде, сез инде бу йолаларны Төрки халык йолаларын ныклап өйрәнгән кеше буларак, әлбәттә, бик озаклап сөйли алабыз. Илнур әфәнде, менә әле бит безнең Күк Урда, Ак Урда да булган, аларның менә үзара мөнәсәбәтләре ничә кирәк булган соң? Күк Урда, Ак Урда сүзе аннан соң Боз Урда дип тә инде ул да күпне кергән, Алтын Урда. Менә алар бөтенесе теге төсләр белән бәйләү, ул бераз буталчык тема. Шуңа күрә теге административ системада уң кул, суң кул дип әйтелә инде. Менә Алтын Урда оешкан вакытында, Батый вакытында уң кул белән суң кулга бүленгән, хәтта уң кул үзе дә ике кулга бүленә торган булган. Бу административный. Шуңа күрә фән кешеләр инде кулларга бүлеп сөйләшә. Һәм менә сул кул ул инде бүген бигрәк казаклар аны күтәрә, чөнки ул казак ханлыгының алдагы беренче теге дәүләт формасы дип әйтик. Ул әлбәттә билгеле бер бәйсезлек эчендә яшәгән. Шулай да уң кул, правый крыло дип, уң кул һәрвакыт өстенрәк булган. Хәтта менә Токтамыш заманында, аннан алдагы булган чуалышлар вакытында уң кулдагы әмирләр, андагы жучи нәселеннән кешеләр калмагач, сул кулдан килгәч, уң кулның әмирләре әйтә, безне белән сул кулныкы идара итә алмыйлар, безнең өстен була алмый, чөнки без өстенбез дип әйтә. Афиякләр. Менә төсләргә килгәндә инде бу тамасы өчен күбрәк мен әйткәнемчә уң кул, суң кулны куллансалар да, Күк Урда дип инде ул менә көнчыгыш сул кулна әйтелгән, Ак Урда ул көнбатыш өлешен, нәкъ менә татар ханлыклар формалашкан өлеш, уң кулны. Монда татар ханлыкларын дигәндә атап китик, тамашачыларыбыз белеп калсын, белмәгәннәр. Алтын Урда соңыннан инде менә 15нче гасырда әле ул бердәмлекне дәвам итәргә тырыша. Тахт-Тели дигән теге иң төп дәүләт шикелендә күп ханнар барлыкка килсә дә саналса да, соңыннан бүленә башлый. Мәсәлән, ул суң кул Күк Урда инде тулысынча аерылып чыга. Бу Күк Урда безнең инде Себер ханлыгы да аның бер өлеше булган була. Әмма Себер ханлыгы татар ханлыклары белән ничектер монда шибанилар Болгар өчен бик каты көрәшкәннәр. Теге Туркестан, Урта Азия белән бик элемтәләре көчле булса да, сиясәт яктан татар ханлыкларына килгәннәр. Уң кул бүленә инде Крым ханлыгы, Астрахань ханлыгы, Олы Урда дип тә тагын әйтәбез. Аннан соң Касым һәм Казан ханлыгында әлбәттә менә алар безнең менә алар үзара әйтик, бу безнең ханлыкларның югалуы беренче бит инде безнең юкка чыга, кызганычка каршы Казан ханлыгы шуннан таркалып китә бит. Димәк, Казан ханлыгы, димәк, бөтен татар ханлыкларын берләштергән ханлык дип әйтеп буламы бу чирак? Менә бөтен ханлыклар берләшкән, чынлап та алар бер-берсен бердәм дип санаганнар. Беренчедән дәүләт башында бер үк нәсел торган. Менә Казан ханлыгы бик яхшы үрнәк китерә алабыз. Казан ханлыгы Улы Мөхәммәд, соңгы Алтын Урданың бердәм ханы Улы Мөхәммәд, аның нәселе идара итә. Ул нәсел кызганычка каршы беткәннән соң монда утыра 30 ел гәрәй нәселләре. Соңыннан Хаҗи Тархандан соңгы Ядыяр хан, шуннан соң Себер ханлыгына Мамук хан, Касым ханлыгына Шаһкалилар, безнең Җангалилар, ягъни бөтенесе килеп утыралар, династия утыртып җибәрәлмиләр кызганычка каршы, алышлар заманы. Әмма ханлыклар бер-берсен белгәннәр, бер-берсен
хәтта дәрәҗәләре төрлечә булган. Мәсәлән, иң төбе Тахтелит саналган, ул урда һәм Крым ханлыгы соңыннан. Алардан түбәнрәк вилаят дип аталганнар. Мәсәлән, Казан ханлыгы вилаят. Аннан соң йорт дип инде. Безнең йорт ул бер область шикелендә мәгънәсендә әйтәбез. Мәсәлән, Хаҗи Тархан ул йорт саналган, түбәнрәк саналган. Казан ханлыгы әлбәттә зур бер урын тоткан, теге тәэсираты да көчле булган. Кызганычка каршы чуалышлар тарихы, урыс дәүләтенә якын булуы үзенең теге өлешен керткән. Менә сүзегез белдерәм, Эльнур әфәнд, әлбәттә инде сез тарихчылар күбрәк беләсез, күбрәк шушы темада булгачлан, ләкин гади халык әле безнең дип әйтгәндә көндәлек тормыштагы тарихын белеп бетерми. Менә бу чиракта халыкка якын иттереп әйтелә торган дип әйтегез чыганаклар бармы? Һәм яңа чыганаклар барлыкка киләме? Табыламы? Яңа чыганаклар табыла. Мәсәлән, әйтик, халыкчан язылган дип әйтгәндә, безнең 17нче гасырда дәфтәр ишенгезнәмә, әлбәттә ул мифлардан тора күбесе, аны инде бүген миф ясаучылар да бик яхшы актив куллана. Аннан алда, мәсәлән, ансы инде мифлар түгел дә, менә халык хәтерендә калганны җыган Үтәмеш Хаҗи дигән, ул Түбән Иделдә Хаҗи Тарханда җыган, телдән телгә сөйләнеп килә торган. Телдән телгә сөйләнеп килгән һәм ниндидер менә гаилә тарихлары була бит. Шәҗәрә шикелендә шәҗәрә бар һәм предание, менә гаилә тарихы бар, әйме? Аларны берләштереп, ул бер тарих салган. Чөнки Урта Азиягә Себердән Шейбан нәселләре китеп, анда дәүләт кургач, үз тарихларын язасылар килә һәм Урта Иделгә җибәрәләр, яздырып алалар. Гамирҗан әфәнде, менә бу телдән телгә күчә торган риваятлар, тарихи вакыйгалар сезнең хезмәтләрдә ул чагылыш тапкан һәм күп кенә телләргә тәрҗемә ителгән сезнең хезмәтләрегез. Менә ни белән кызыксына башка халыклар безнең менә сезнең хезмәтегездә дип әйтик. Бу Гамирҗан Дәүләтшиннең язганга түгел билгеле. Әлбәттә, аны сез туплап чыгаргансыз. Чыннан да безнең культураның, безнең тарихның бик бай булуы белән, катлаулы булуы да аның игътибарны җәлеп итә. Һәм безнең татар халкы бер кашанда теге изоляциядә торган урман халкы, тау халкы да түгел. Ул һәр вакыт борын заманнан бирле төрки татарлар дип әйтсәк тә ярый, бик күп цивилизациялар белән ниле. Һәм аларның үзләрендә дә шулык төрекләрне аласыңмы, шулык угыз телле халыкларны аласыңмы, татарның изе зур, татарның юк. Ул да аларны нитә, игътибарын юнәлтә. Иң беренче билгеле безнең культураның алар башта бит инде русча, татарча укыйлармы, игътибар итәләр. Мәсәлән, миннән сорамыйча да басылган әсәрләр булды. Болгариядә теге Идел Булгарстанына багышланган әсәр интернетта күп еллар тора инде. Аннан соң Америкада кайбер мәкаләләрне халык телендә, җиңел телдә бирделәр. Һәм төрекләр дә, мин үзем ниннән җырмадым, бик зур шул нинә китабымны матур итеп, ни итеп бастырдылар. Гамирҗан әфәнде, менә сезнең бер сүзегез бар, татар халкы чәчелгән, сибелгән халык дип әйтү дөрес микән дип сорау куясыз. Монда сез дә бергәләп бик килешер, чөнки иң беренче әйтәм бит. Татар халкы ул аның тамырлары бик борынгы. Аннары күп тамырлы. Аннан баштартырга кирәкми. Яки бу Алтын Урда гына, бу Болгар гына дип әйтү принципиаль хата. Аны берсен дә шиткән итәргә кирәкми. Алтын Урда вакытында да Болгарның роле шактый. Һәм Болгарны күп барыбер күпмедер үзгәртә ул, үз төп шәһәрләренең берсе, һәм беренче мәртәбә дин нитүе, һәм Болгар ханының монда төплән, татар ханының, монгол ханының монда төпләнүе иң беренче, ул бит әле ул ныклап җентекләп бирелмәгән ул нәрсәләр. Ләкин менә ярылып торган истәге фактларда шушы нәрсәне сөйли. Шуның өчен инде biz hatta Kamchatka'nı alabızmı, yaki Dnipropetrovsk'larına hatta alasınmı, bu bizim tarihi yer en birinci. Bizim tarihler, bulsun Türkiye kağanlığı, bulsun Hazar kağanlığı, bulsun Bulgar, iki Bulgar devleti bulsun, hem bilgiliğinde Altın Orda ol, bitinde gacayip derecede
Dünyada ул вакытта күрелмәгән һәм бәлки аңлыча да күрелмәгән цивилизация. Димәк, монда инде без Инар әфәнде, Рамазан әфәнде без үзебезнең татар кайда яшәсә дә үзенең туган җирендә яши дип әйтә алабыз. Менә, әлбәттә, мәсәлән, татар халкы таралганмы? Кабул итәргә кирәк, таралган, чәчелгән дөнья буйлап. Менә әйтик, Америка, Финляндия, Европадагы татарлар, Кытайда башка җирләр китергәннәр. Алар соңыннан таралган, бу Россиянең политикасы белән дә бәйле, СССР вакытында тарату. Менә зур татар милләте бар бит. Зур татар милләте эченә Идел Урал татарлары гына керми. Керә Хаҗи Тархан татарлары, керә Идел буе татарлар, шул Саратовтагы татарларга сез килмеш актив әйтеп карагыз әле, мин белмәйм. Касым татарлары, аннан соң Мишәр йорты, без аны күп әйтелмәсә дә тарихы, мәсәлән, анда эс калсалар да барлар. Крым татарлары. Һәм иң беренче монда әйтергә кирәк, иң төп нәрсә, алар үзләрен татар дип саный. Безгә шунысы мөһим. Татар дип саный, аларның анда ул җирлектә дәүләт тарихлары бар. Һәм безне берләштерә торган әйбер, менә Алтын Урда вакытында Гамирҗан абый әйткәнчә, күп тамырлы, күп компонентлы. Әлбәттә, бездә берничә компонент бар. Бөтенесендә бар, мәсәлән, утрау халыкларын, япон халыкларын әйтик, тикшерәләр, шул Англия халыкларын әйме карагыз, анда да күп компонентлы, шул японнарда. Менә тапшырубыз ахырына якынлашып килә. Сез әйткән менә татарны бүгенге көндә ныклап берләштерү, үз аңын үстерүгә бүгенге көндә нәрсә җитми? Бер генә җөмлә белән кыска гына. Тарихны күбрәк өйрәнергә кирәк, тарих җитми. Мәсәлән, мине бик сагындыра 20нче гасырның башы татарлары. Демәк, без кайда гына карасак та, халык үссе. Экономикасы да ниде. Һәм шуларны хәзерге шартларга итебрәк. Акыллы кешеләре дә бар. Рухи яктан азат булу өчен безгә, демәк, иң беренче үзебезнең татар дип хис итәр өчен, демәк, безгә тарихыбызны ныклап өйрәнергә кирәк. Үзебезнең кайдан чыкканыбызны, кем икәнебезне белсәк, һәм шуны әйтәсем килә, бүгенге көндә теләгән кеше өйрәнә ала, чөнки популяр китапларда җитәрлек 7 томлык тарихта бар, һәм алар бөтенесе интернетта да бар. Мөмкинлекләр бик зур. Без бер 15 ел элек Тилмерәдрик Татарстан тарихын укытыр өчен дә дәреслекләр таба алмыйча. Дәреслекләр дә бүген күп. Татарстан тарихы язылган, бик яхшы дәреслекләр күп. Әлбәттә, тарихка кереп киткәчтән безнең инде чыгып булмас, узак утырга туры килеп, тәүлекләр буе сөйләшсәк тә утырда сөйләшергә була, бигрәк тә сезнең мәгълүматыгыз шактый күп. Һәм инде Алла бирсә, милләтебез менә шу тарихын өйрәнеп, ныклап рухи үсеш, менә сез сагынган 20нче гасыр башы дәвренә дәге ниндер үсеш булыр дигән өмет бар. Алла бирсә, без шуңа ышанабыз. Һәм инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бездә бүген кунакта булдылар тарих фәннәре кандидаты Илнур Миргалиев һәм тарих фәннәре докторы профессор Гамирҗан Дәүләтшин. Кунакларыбызга зур рәхмәтләр әйтеп, без саулашабыз, исәнлектә күрешергә язсын. Рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт.